Endi tugel sizning so'rovingizga kelganda, mana siz 500 kishi totar millatdoshimiz yashagan degan son aytdi. Bu son chin barliqda durustlikka to'g'ri kelmay, bu son albatta ko'brakda, hali Ramis Efendi de aytib ketar. Ular o'zlari de borib avulga o'z ko'zlari bilan ko'rdilar. Men avul yonganchi, aның tugeli shovgir kelib turgan vaqtida bir necha tapqir Yulduz avulunda bo'lganim bo'ldi. Әлдә минем ул авыл һаман да шул элеккеге халәтендә күз алдымда тора. Шул авылны күрәсем килә минем һаман даими. Авыл чыннан да зур иде. Анда проблемалар менә бүгенге көндә калкып чыкты. Теркәлмәгән кешеләр, теге документлары булмаган кешеләр килеп чыга бит инде, әйме. Бу сан 1000гә якын дигән сан йөри бүгенге көндә авылда яшәүчеләр саны ягыннан. Инде сезнең сорауга килгәндә, нигә Татарстанга күчермибез дигән сорауга килгәндә, алар ник күчсеннәр? Ул бит тарихи борынгыдан килгән татар авылы, алар үз җирләрендә яшиләр. Ул авыл тарихчылар әйтүенә караганда кайчандыр Себер ханлыгы территориясына кергән җирләр. Һәм инде Рәсәйнең дә форпосты булган, чик буенда урнашкан авылларыбызның берсе булган. Бик әһәмиятле җирләрнең берсе. Безгә әлбәттә Татарстан районнарыннан да, күрше төбәкләрдән дә, хәтта Пенза өлкәләреннән чыгучылар булды безнең авылларыбызда. Эш мөмкинлеге дә бар, торырга йортлар да бар, килсеннәр, бездә торсыннар, бездә калсыннар, башка милләтләрне китертеп эшләтәбез, үз татарларыбыз килсен дигән. Ләкин инде безгә менә авылның аксакаллары, беренче чиратта анда авылның имамы Ахмадулла хәзрәт Хәбибуллин, зинһар өчен безнең авылыбызның халкын таратмагыз.